Кабдулла Тукай милләткә. Бар ем кишен көндүзен сезнең хакта милләтем. Саулыгың минем саулык, авыруың минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле. Дөнья бирәм дисәләр дә сатма милләтемне. Синеке дип исәпләсәләр, бәхетлемен. Игелекле шагыйрь булырга ниятлимен. Күңелем милли дигән сүзне сөя. Белмим нидән. Милләтем мине милли. Миңа шатлык бүләк ит. Һичшиксез һәр хыялдан татлыдыр милләт хыялы. Шаша калсам тик шу хыялдан гына булар. Мине шагыйрьлектән мәңге тугры ит Тәңрем. Шунда гына бөтен теләк омтылышы. И күк, ал жанымны, тик зинһар алма шөһрәтемне. Минемчә онытылу тибрәлү үлемнән яманрак. Үзем үлсәм дә, гаҗиз исемем үлмәсен, югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем, и милләтем. Мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең.